Ayırır yollar indi nice yıllar ayırıla almayayım sizden min. Ufağa yol tuttuk cemaat indi isen emingine barıp işlerge nasip etsin. Men aytam gastrollarga gel o'zimning mashinada chiqib ketam. Bir qarasang bitinde bütün gruppa avtobusda gurlab, shoyarashib, kulishib baralar bitinde. Shular orasida kirib ketasiz-da. Bir melmi barısı yuğaldı paylarda paylarda bugün sen paylarda qaydan izlim seni quyoshda aylarda. Мы в Уфе. Мен Филус Кахиров, Башқұртстанның һәм Татарстанның атқазанған артисті. Тумышым белән мен Башқұртстан Республикасының Бүздәк районы Килем авылыннан төрле юнәлештә эшлибез. Безнең концертыбызда ниндидер генә бер юнәлештә түгел, безнең эстрада, безнең классикада. Авторларның төрлесе белән аның бар олысы, бар урта яшьтә, бар яшьләр. Ләкин шулай да шушы исемне миңа тагып куйганнар икән. Ул әлбәттә бер карасаң бик бер рәхәт, ләкин бу җаваплылык та бирә. Как ваш настрой? Выспались? Готовы разорвать и эту сцену тоже. Руслан, тамашачылар сіз чыгыш жасаганда ничек тиеш булалар? Нинди реакция? Дәртләнергә. Дәртли иттереп култабырга. Какой настрой на сегодняшнее выступление? Артур, какие ожидания от сегодняшнего выступления? Самый классный. Рустам, Мирас ансамбля турында 2 сүз белән. Best of the best. Какой настрой перед выступлением? Отлично, боевой. Дадим жару. Андрей, Я. ты же лучший саксофонист. Абсолютно. Идеально играешь. Великолепно. А знаешь, как переводится саксофон на татарский? Как? Я не знаю. Мин барам урамнан, як-якка каранам, кесемдә хәзинем урланган тавак. Күп нәрсә үзгәрде, ник шуны сизмисең? Gelecekte. Мин башка, син башка, тимәсин язмышка, күңелләр ошага. Ансайында Волтага менә Сабантуй сәхнәсендә ничегрәк җырлыйбыз, шуңардан чыгып, Рөстәм инде казалыгында тып-тып каршылап. Хотя парафин өлгергән казылык белән сынанып, дип Доклад калган, доклад. Одним словом про Филюса. Одним? Соседушка. Филюсның бер начар ягы. Ул әйбәт кеше. Потому что мин монда шуңа шулай. Рөстәмнең бер начар ягы. Мине начар дип әйтми бер кашанда менә. Яралы аккышка киеп каз юллара, югара исемең кабатлап саныймын йолдызларына. Шис булдыр ауданып
Чыгыштансың, хәлләр ничек? Хәлләрне җыеп алып булмый. Сезгә теләкләремнең иң изгеләре, иң мөһиме, иң кадерлесе булган әйбер ул сәламәтлек, сәламәт булыгыз, күңел тынычлыгы булсын, эшегездә зурдан-зур уңышлар. Все. Мы это сделали. Было круто. Круто. Как вам сегодняшнее выступление? Шикарно. Насколько оцениваешь свое выступление сегодня? Блестяще. Блестяще. Вам понравилось? Очень. Как зритель? Шикарно. И напоследок пару ласковых о вашем выступлении. Отличный зал, отличный зритель. Сау бул. Все, кузгалабыз. Пока-пока. Казанда күрüşürüz.